Бәйгесен үткәрү Буа районының Исәк авылында күркәм бер традицияга әверелде. Регион ара мөнәҗәт кичәсеннән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Мөнәҗәт халкыбызның канында, җанында ниндидер бер тылсымлы хикмәт булып яшәп, изгелек ырлыгы булып, буыннардан буыннарга күчеп килә. Шушы минутларда Буа районының Исәк мәчетендә икенче төбәк ара мөнәҗәтләр бәйгесе башланып китте. Борынгы чырларда бик киң таралган мөнәҗәтләр озак вакыт онытылып торды. Бары тик 90-нчы еллардан соң гына мөнәҗәтләр дини мәҗлесләрдә әйтелә башлады. Хәзер исә күренекле җырчылар башкаруында зур сәхнәләрдә дә яңгырый. Аятьләрне ятлар өчен зиһеннәр биргәненә Аллаһыма шөкер кылам якты көне биргәненә. Мөнәҗәтләр халкыбызның рухи көзгесе. Нәкъ шул максаттан әлеге бәйгене гамәлгә куеп, елда үткәрәбез дип белдерде чараны ачу тантанасында Буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров. Минем бөтен теләгем, бөтен тырышлыгым авылга ничек булса да ярдәм итәргә, авылның тормышын ничек булса да җиңеләйтергә, авылда бәйрәмнәр булырга тиеш. Халык үзенең матур киемен киенеп, матур күлмәкләрен, матур аяк киемнәрен киеп, матур калфакларын тагып, бәйрәмгә чыгарга тиешләр. Халык бит кешеләр эшләр өчен генә дөньяга килмиләр. Алар эш белән көн күрешен алып барыр өчен кирәк безгә эш. Бәйрәмнәр бик кирәк, кешегә шатлык кирәк. Шуңа менә мин шул шатлыкларны оештыра алсам, үземне бәхетле саныйм. Мөнәҗәтләр бәйгесе Чуашстан Республикасының Исәк авылына якын районнары белән берлектә оештырылган. Катнашучылар арасында мөнәҗәтләрне башкару осталыгы аеруча югары булуы белән кунаклар аерылып торды. Мөнәҗәт укучысы монда апалар бик күп, бик шады миңа. Төрле авыллардан икән инде. Бик матур, бик шады. Тагын да шулай мөнәҗәтләр белән канәгатьләнергә Аллаһ Сүбхәнәһү тәгалә язсын. Быел мөнәҗәт әйтүчеләрнең осталыгына бәя бирүчеләр төркемен Татарстанның халык артисты Мингол Галиев җитәкләде. Үзе дә мөнәҗәт остасы булгач, күренекле җырчының кайтуына да авыл халкы бәйгедә катнашучылар өчен гомерлеккә күңелгә кереп кала торган истәлекле вакыйгага әверелде. Мөнәҗәтләрне әйтү ул йөрәктән чыккан хисең белән ягымлы матур аваз белән әйтелергә тиеш. Һәм моны әйткән вакытта, үзе башка милләтләр тыңлаган вакытта авазына карап, аның хөрмәтен уйларга тиеш. Шуңа күрә менә шушы авылда, Буа районының шушы авылында үткән мөнәҗәтләр кичәдән мин сакландым, шаккаттым. Инандым бер Аллага, укы Коръән кебек еш кабатлана торган мөнәҗәтләрдән тыш яңалары да әйтелде. Аз булса да катнашучылар үзләре иҗат иткән мөнәҗәтләрне дә башкарды. Ямле җәйдә илгә дошман басып керде. Яңа Тинчәледән Зәүҗия Төхфәтулова узган ел карарга гына килгән иде. Быел үзе дә катнашырга карар кылган. Мөнәҗәтләр бәйгесе Субханалла күсемәсен бигрәк матур оештырганнар. Килүчеләр бик әйбәт хәзерлек белән килгәннәр. Барысы да йөрәк авазы белән әйттеләр мөнәҗәтләрне. Шул кадәр игътибар белән тыңладык. Йөрәкләргә ничек дип әйтим инде бу бик якын авазлар яңгырады безгә. Фестивальгә килергә теләүчеләр күп иде, әмма чикләүләр булу сәбәпле катнашучылар санын киметтек ди оештыручылар. Шулай да икенче регионара фестивальдә барлыгы 20 мөнәҗәтче катнашты. Яшьтән инде мин шулай шигырьләр укырга яратайм, мөнәҗәтләр өйрәнергә, җырларга, концертлар куеп бирдек. Менә Алываевачта шундай нәрсәләрне анотасы килми, татар телен балаларга өйрәтергә. Кирәк әйбер бу. Кирәк матур традиция, моны дәвам итәргә кирәк. Балаларга без көзгө һәм менә бу мөнәҗәт бирәк тә, мөнәҗәт бит ул үзең сөйләү, кайгыларын бушату. Бу мөнәҗәтләр бәйрәмен көтеп алдым мин, былтырда катнашкан булгач, моннан ниндидер рухи азык, дулкынланып, шатланып кайттым. Сөнки бу иң беренче миңа бу Исәк авылының мәчете бик тә ошады, Кыл Шәрифнең баласы кебек бу. Аннары кешеләре ошады. Мөнәҗәтләр әйтә белүгә, мәкамең төгәл булуга ирешү өчен әлбәттә тәҗрибә кирәк. Дөрес, балаларга ул әле җитеп бетми. Шулай да алар ныклап әзерләнеп килгән.
Әбиләрдән үрнәк алып, мөнәҗәтләрдән без бик каты өйдә дә мөнәҗәтләр әйтергә яратабыз. Җиңүчеләрне билгеләгәндә төп өстенлек балаларга бирелде. Мин үзем мусульман булып килгәнгә күрә, мин шул мәчетләрне, әби-бабайларны хөрмәт итеп, җырлап йөрергә тәкъдир булдым. Җиңүчеләр дигәннән әлеге бәйгедә урын алуда әһәмиятле түгел. Безнең шушлай очрашып, аралашасы килә ди катнашучылар. Оештыручылар тарафыннан һәр чыгыш ясаучыга Буа якташлык җәмгыяте исеменнән акчалата премия һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Мөслимә дип аталган мөнәҗәтчеләр фестивален киләсе елга 2 турда үткәрү дигән тәкъдимдә булды. Әгәр нигезләмәгә үзгәреш кертелсә, беренче этабы Буа районының аерым мәхәлләләр арасында үткәрелеп, исәккә 2нче турга узганнар чакырылачак. Бу мөнәҗәтләр бәйгесе искиткеч зур әһәмияткә ия дип саныйм инде мин. Беренче һәм бик нык горурлы хисләре кичерәбез бүген. Чөнки шушы регион ара мөнәҗәтләр бәйгесе безнең шушы үзебезнең авылда уза. Мөнәҗәтләр халыкның яшәү дәверендә барлыкка килгән рухи ихтыяҗ. Күңел тынычлыгы, иман ныклыгы сагында торучы мөнәҗәтләрне халык үз итә, онытмый. Мөршидә Җихан, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары махсус Буа районыннан.